Исәнмесез, укучылар? Бүгенге тема Һиндстанга багышлана. Теманы өйрәнгәндә түбәндәге бүлекләргә тукталырбыз. 4 кастаның килеп чыгышы турында миф, брахманнарның курбан китерүе, брахманның тормыш юлы, атаклы сугышчылар, игенчеләр һәм хезмәтчеләр кастасы. Укучылар, әйдәгез хәзер һәр кастаның нәрсә аңлатканын карап китик. Һәр хиндлы туган көненнән үк 4 кастаның берсенә кохиннарга, атаклы сугышчыларга, игенчеләргә һәм хезмәтчеләргә караган. Хиндлылар һәр каста Брахма Алланың кайсыда булса бер өлешеннән яралган дип уйлаганнар. Кохин брахманнар аның авызыннан яралган. Шуңа күрә дуганы ничек укырга кирәк икәнен белгәннәр. Сугышчылар брахманның көчле кулларыннан килеп чыкканнар. Шунлыктан яхшы сугышалар. Раҗалар гадәттә шушы кастадан килеп чыкканнар. Халыкның күпчелеге игенчеләр, төрлекчеләр, Брахма Алланың бутларыннан барлыкка килгәннәр. Ә хезмәтчеләр барысыннан да түбән катлау, чөнки алар Брахманның тузанланып беткән аяк табаннарыннан яралганнар дип уйлаганнар. Һәр кастаның үз төсе булган. Ак кохиннар, кызыл сугышчылар, сары игенчеләр, кара хезмәтчеләрнеке булган. Кагылгысызлар бер кастага да кермәгәннәр. Хиндлылар исәпләвенчә, төрле каста кешеләре төрле тукымдагы хайваннар кебек үк тумышлары белән бер-берсеннән аерылып торган. Ата-анасы игенче булган кеше бер кайчан кохин да, атаклы сугышчы да була алмаган. Сыердан мәсәлән кылын яисә дуңгыз баласы тумый бит. Брахман балалары үскәч кохиннарга, ә хезмәтчеләрнеке хезмәтчеләргә әверелгән. Укучылар, Һиндстанда иң атаклы, иң абруйлы кешеләр булып кемнәр саналган соң? Әйе, брахманнар саналган. Аларны алаларга курбан китерергә теләгән һәр йортка кунакка дәшкәннәр. Йорт хуҗасы моның өчен аларга зиннәтле бүләк әзерләгән. Гадәттә, сыер бирергә тәкъдим иткән. Курбан чалганда брахманнар башта 2 таякны бер-берсенә ышкып ут чыгарганнар. Хиндлылар дөге һәм арпа, май һәм сөт курбан учагында янмый, төтен белән күккә, аллалар янына оча дип уйлаганнар. Аллалар тук һәм канәгать булсалар, рәхмәт йөзеннән яңгыр яудырганнар, кырларда мул булып игеннәр уңган. Кешеләр һәм аллалар менә шулай бер-берсен тукландырганнар. Брахман тормышы берничә чорга бүленгән. Белем алу, гаилә кору һәм дәрвишлек. Кохиннар аллаларга нинди сүзләр белән мөрәҗәгать итәргә, аларны ничек сыйларга һәм ничек кылыларга икәнен белергә тиеш булганнар. Брахманнар бу гыйлемне бик тырышып һәм узаклап өйрәнгән. Гадәттә, Брахман үзенең улын 7 яше тулгач укырга биргән. Ул аны укытучы Брахманның өенә китергән һәм анда яшәргә калдырган. Ә монда баланы нәрсә көткән соң? Малай укытучысын тыңларга һәм аны ата-анасы шикелле күреп ихтирам итәргә тиеш булган. Укытучыга арка белән борылу рөхсәт ителмәгән. Аның янына бары тик яланбаш һәм аяк киемсез генә килергә мөмкин булган. Исәнләшкәндә укучылар укытучының аякларына тигәнчә башларын игәннәр. Алар укытучының һәр әйткән сүзен кабатлап, китапка язылган һәр җөмләне ятлап барырга тырышканнар. Укытучының йорт эшләрендә алар эшләгән, кояш чыкканнан торып, төрле эшләр башкарганнар. Учак якканнар, сыерларын көткәннәр. Малай 16 яше җиткәч, ата-анасы аның укытучысына бер сыер бүләк иткән, ә аңа кәләш эзләгән. Белем алгач һәм иләнгәч, Брахман үзе дә укытучылык итүгә, кешеләр һәм үзе өчен алаларга курбан китерергә хокук алган. Аныклары тугач, чәчләренә шал төшкәч, Брахман йортын элгән улына калдырып, үзе дәрвишлеккә киткән. Дәрвиш башкалар белән аралашудан ваз кичеп, ялгызы гына яшәүче кеше.
Ул күңел тынычлыгына ирешү өчен кешеләрдән читтә, урманнарда яшәгән. Коры җиргә ятып йоклаган, урман җимешләре белән генә тукланган. Кайбер дәрвишләр үзләрен авыр җәфаларга дучар иткәннәр. Ач торганнар, еллар буе сөйләшмәгәннәр. Алар шушы газаплардан соң теге дөньяда үзләренә җиңеллек килер яисә яңадан брахман булып туарлар, хәтта аллалар белән бергә күктә үк яшәрләр дип ышанганнар. Укучылар, әйдәгез, сугышчылар кастасы турында да карап китик. Hind патшалары атаклы сугышчылар кастасыннан булганнар. Үз тиреләренә дә шушы каста кешеләрен якын айтканнар. Сугышчылар филләр яки зур тәгәрмәчле арбаларга утырып сугышларда катнашканнар. Тыныч вакытта сарайларда мәҗлесләр оештырганнар, ауга чыкканнар, җәядән ук ату ярышлары үткәргәннәр. Сугышчылар үзләренең ата-бабалары Рама кебек борынгы патшалар һәм батырлар булган дип исәпләгәннәр. Менә шуңа да алар гади игенчеләрдән, хезмәтчеләрдән күпкә өстен катлау булып саналганнар. Үз йорт җирләре, кырлары һәм терлекләре булган игенчеләр дә ярлы хезмәтчеләргә түбәнсетеп караганнар. Хезмәтче милкәт туплап, алаларга корбан китерү хукукына ия булмаган. Үз хуҗасына ул бер сүзсез буйсынган һәм өстен каста кешеләрен, бигрәк тә брахманнарны хөрмәт иткән. Иң авыр тормышта кагылгысызлар дип йөртелә торган хезмәтчеләр кастасы яшәлгән. Кагылгысызларның берәр хукуклары булганмы соң? Аларга хәтта авылларда яшәүдә тыелган. Алар авыл артындагы хәерче алачыкларда яшәгәннәр. Калдык-пыстык белән тукланганнар. Алар белән бер табын артында утыру нинди дә булса пычрак хайван белән бергә ашау кебек саналган. Кагылгысызлар ерактан күренеп торсын һәм башкалар ялгыш килеп кагылмасын өчен махсус киемнәрдән йөргәннәр. Алар авылга кереп урам җыештырырга, башка кара эшләрне башкарганда, кешеләр алар тирәсеннән читкәрәк китәргә, гомумән бу мискин затларны күрмәскә тырышканнар. Әгәр түбән каста кешесе брахманга кул күтәрсә, патша аның уң кулын кисәргә боерган. Брахманга акыл иретергә җөрьәт итүченең телен кызган тимер белән тишкәннәр, яки тамагына кайнар май агызганнар. Дин кешеләргә бер генә юаныч биргән. Имеш, гади игенчеләр һәм хезмәтчеләр үз язмышларыннан канәгать булып, карусыз яшәсәләр, теге дөньяга киткәч яңадан сугышчылар, патшалар һәм хәтта брахманнар булып җиргә туарга мөмкиннәр. Әмма кайбер борынгы Hind акыл ияләре каста аермалыкларына әллә ни зур әһәмият бирмәгәннәр. Мәсәлән, буддизмга нигез салган Будда, аның үз исеме Гаутама була. Иң мөһиме шәхеснең кешелек дәрәҗәсе, килеп чыгышы әһәмиятле түгел дип өйрәткән. Якынча ул безнең эрага кадәр 6-нчы һәм 5-нче гасырлар чигендә яшәгән. Хәзерге дөнья күп нәрсәләр белән хиндлыларга бурычлы. Бүгендә файдалана торган цифрларны хиндлылар уйлап тапкан. Шахматны шулай ук алар уйлап чыгарган. Шахмат тактасындагы фигуралар җәяүле сугышчылары, атлы гаскәре һәм сугыш филләре булган борынгы хиндлылар армиясын хәтерләтә. Укучылар, Һиндстанда касталар дигән тема безнең лекция өлеше тәмам. Практик өлештә очрашырбыз.